Бәйрәмнәрегезне күңелле үткәрү өчен гаилә кафесы Альмига сезне үзенә чакыра. Биредә сезне яңа пешкән хәләл кайнар ашлар, кулдан ясалган пилмән, пирог, эчпочмак, гөбәдия, вак бәлеш һәм башка камыр ризыклары, телеңне йотарлык чәкчәкләр көтә. Туган көнгә, юбилейга, төрле тортларга заказлар кабул итәбез. Альмига кафесында пицца, роллы белән сыйлану, үзең белән алып китү һәм илтеп бирү мөмкинлеге дә бар. Сезне Актаныш, проспект Ленина 86А адресы буенча сәгать иртәнге 8-дән кичке 10-га хәтле көтеп калабыз. Белешмәләр өчен телефон 3 20 79.